Яңалыклар тапшыруның жұмға шығарылышын Идел буе Булгар дәүләтендә ислам дини кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Татарстан мөфтияте, Россия Ислам институты һәм Идел журналы белән берлектә янәдән Таян Аллаһка әдәби конкурсын үткәрә. Бу ел ул Идел буе Булгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышлана. Конкурста 10 яшьтән алып 45 яшькә кадәрге татар телендә иҗат итүчеләр катнаша. Төп шарт катнашучы иҗат эше белән профессиональ рәвештә шөгыльләнүче булмаска тиеш. Номинацияләр өчәү: шигърият, чәчмә әсәр һәм публицистика. Конкурска тәкъдим ителгән әсәрләр һәм мәкаләләр электрон вариантта 30 апрельгә кадәр кабул ителә. Әсәрләр белән бергә конкурста катнашучыдан үзе турында кыскача мәгълүмат, адресын һәм телефон номерын җибәрү сорала. Сәхифәбезне дәвам итәбез. Буа мәдрәсәсе Нурия 1805 елда ачылган Татарстанның иң олы уку йортларынан берсе. 1886 елны бирегә Нургали Хәсән рәсми рәвештә имам хатиб булып билгеләнә. Данлыклы, шул ук вакытта билгесез булып калган татар имамы, шәйх укытучы Нургали Хәсән улы Әл-Буави ким соң ул? Без аның турында ниләр беләбез? Башлангыч белемне аңа әтисе Исмәгыйль улы Хәсән бирә. Казан шәһәренең 4-нче Җәмигъ мәчете каршындагы Исхаковлар, Күл буе, Бохара шәһәрендәге танылган Мир Араб мәдрәсәләрен тәмамлый. Үзенең нәтиҗәле һәм тырыш эшчәнлеге өчен Ырынбур мөселман диния җыелышы Нургали хәзрәткә Ахун исемен бирә. Хәзрәт үзенең тирән гыйлемнәре ярдәмендә танылган дин белгеченә әверелә. Нургали хәзрәт мантык, ислам хукукы буенча 8 фәнни хезмәт яза. Бу хезмәтләр танылган уку-укыту әсбапларына әйләнә һәм күпчелек мәдрәсәләрдә кулланыла. 1906 елда имам улы Гыясетдинны Истанбул шәһәрендәге укытучылар әзерли торган Дарул Мугаллиминга укырга бирә. Анда баргач Солтан Габделхамид II белән очраша. Аның белеменә, тәкъвалыгына хайран калган хәлиф рәсми указ нигезендә Нургали хәзрәтне 1-нче дәрәҗәдәге Госмания ордены белән һәм Хаҗ сәфәре белән бүләкли. Шушы сәфәр нәтиҗәсендә Әл-Гафатиф, Әл-Хамидия вә Сәяхәти Нурия нурлы сәяхәттән туган рәхмәт хисләре китабын яза һәм Казанда нәшр итә. Нургали хәзрәтнең мемуарлары Солтан Габделхамид II тормышының өлешчә үзенчәлекләре турында мәгълүмат алырга ярдәм иткән бәһаләп бетергесез чыганак. Сәхифәбездә тагын да күренекле дин галимнәре белән таныштыруны дәвам итәрбез. Ә хәзер Ярдәм мәчете үткәргән чараларны барлап үтик. Күптән түгел Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды күңел күзе белән укыйм Коръән исемендә акция ачып җибәргән иде. Әлеге акция Брайль шрифтына нигезләнгән изге Коръәнне бастыруны һәм аны күрмәүчегә тапшыруны күздә тота. 6 томда чыга, шушы Коръән китабының бәясе 7600 сум. Әгәр дә теләгегез булса, безнең күрмәүче конкурсчыларга ясый әле бүләк. Рәхмәт сезгә. Бәяләп бетергесез бүләк ясау акциясенә Гамил Әсхәдулла да кушылган. Игелекле эшкә тотынганнар, күңел күзем белән Коръән укыйм дигән акция. Мин моны ишетеп алдым да, исән-сау чакта шушы акцияга килеп кушылырга булдым. Һәм менә күзе күрмәгән бер кешегә мин шушы Коръәнне алып бастырып бирергә дип килдем. Безнең дустым Наил белән менә шул эшкә килдек һәм монда бөтен ничек яшәгәннәр, ничек яшиләр шуларны карап, менә чын күңелдән шушы акцияга кушылам. Ярдәм мәчете Россиядә һәм чит илләрдә тиңе булмаган яңа уникаль үзәк. Әлеге үзәк бер зур комплекс, анда намаз уку залы белән мәчет, чит регионнардан килүчеләр өчен тулай-торак, ашханә, мини-типография урнашкан. Үзәктә күрмәүче һәм начар күрүчеләр тернәкләнү уза. Бу хакта Илдар хәзрәт Баязитов үзәк эше белән танышырга килгән Түбән Кама муниципаль районы делегациясенә сөйләде. Бүген безнең тормышта нидер сынау белән килгән кешеләргә ярдәм күрсәтергән үзәк һәм алар инде безнең кай вакытта безнең шушы тормышның ашыгу белән без бәлки аларны күрмибез дә, аларның борчуларын сизмибез дә, алар аны белеп, танып, аларны алып, анда менә шушы бүгенге тормышка кертү аллары әлбәттә бу искиткеч инде зур хезмәт. Шуңа күрә инде мин искиткеч шушы хезмәтләр өчен инде аларга баш иям.
Чөнки бу эшне бик сабырлык белән алып кына барып була. Бүгенге сәхифәбез тамам. Һәр гамәл ниятка карап дип искәртә бер хәдис. Ниятләрегез изге булсын, сау, сәламәт булыгыз.